Тау ярырган хомаймы? Әйт тезрәк, шулаймы? Чип әсәмә уктады. Мине күргәс туктады. Урал кытынан туган. Батыр бала түгелме? Чип үзе һөйләнде. Ләйсән эпосты тулыһынса яттан белә, ә ул 4500 юл. Кызды ярты төндә уятып, Урал батырдың ниде дә булһа юлын һораганда, шунда ук һөйләп бирергә әзер. Ләйсәндең тасвиры һөйләве, образга инә белеүе, курае, кулмады, думбура кеүек музыка коралдарында оста уйнавы һәркемдә әсер итте. Уның төрле тавышлар сыгарып кумыт сиртәүенән тәндәр замырлап китә. Мине өләсәйем 4 яшьтән ятата башлана. Минең өләсәйемнең исеме Игликова Дилара Гобәйдулла кызы. Ул башкорт теле укытучысы булып эшләй. Ул хәзер пенсияга чыкты. Болай шатмын монда килүемә, шатмын монда һөйләвемә.